Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсын Риева, исәнмесез? Бүгенге чаралышның төп темалары. Районның социаль-иктисади үсеше һәм иҗтимагый проблемалары. Азнакайда елга йомгак ясадылар. Менә кичә зур чара үтте Казанда, безгә тагын кубок бирделәр. Игътибарлылык һәм саклык кирәк. Бөгелмәдә кырыгылдарлар йокламый. Акчаны кирәкле адреска китергәч, хатын-кызны 40 яшьлек бер егет каршы ала. Һәм пенсионер аңа акчалы пакетны тапшыра. Өенә кайткач, пенсионер акчасын кире кайтаруларын көтә башлый. Әмма 20 көннән соң килешүдә шулай күрсәтелгән, аның янына фатирны сатып алучылар килә. Шын спорт бәйрәме. Әлмәттә сәламәтлек мөмкинлекләре шикле кешеләр өчен фестиваль узды. Шундый соревнованияләрдә ягашалар чуашларда, татарларда, урысларда, бөтен кеше тарган Татарстанда. Бөгелмәдә полициягә үзенә карата кылынган алдау усулы турында гариза белән 69 яшьлек хатын кыз мөрәҗәгать итә. Кырыгылдарлар пенсионерның фатирын сатарга һәм аларга 400 мең сумга якын акча бирергә күндергән. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Бер катлы хатын-кыз җинаятьчеләр кушуы буенча үз торагын саткан. Башта аңа шалтыраталар һәм аның исеменнән җинаятьчеләр күчемсез милек залогы белән кредитка гариза биргәнен хәбәр итәләр. Әлеге фактны рәсмиләштерүне булдырмау өчен хатын-кызга яңа кәрәзле телефон сатып алырга һәм Центробанк хезмәткәреннән шалтыратуны көтәргә кирәклеген әйтәләр һәм операцияны булдырмау өчен хатын-кыздан акча сорыйлар. Декларация өчен 360 мең сум түләргә мәҗбүр иттеләр. Ә соңыннан ялган юл белән фатирны сатуны сорадылар. Нәтиҗәдә хатын-кызның фатирын сатып алу килешүен имзаларга күндерәләр. Аннары пенсионер аферистлар белән элемтәгә керә һәм 1 миллион 250 мең сум күләмендә акчаның үзендә булуын хәбәр итә. Аңа такси чакырталар һәм акчаны Уфа шәһәрендәге инкассаторга тапшырырга кирәклеген аңлаталар. Акчаны кирәкле адреска китергәч, хатын-кызны 40 яшьлек бер егет каршы ала һәм пенсионер аңа акчалы пакетны тапшыра. Өенә кайткач, пенсионер акчасын кире кайтаруларын көтә башлый. Әмма 20 көннән соң килешүдә шулай күрсәтелгән, аның янына фатирны сатып алучылар килә һәм квартираны бушатуны сорыйлар. Хатын-кыз үзенең алданганын аңлый һәм полициягә мөрәҗәгать итә. Шул рәвешле зыян күрүче 1 миллион 610 мең сум зыян күргән. Россия Эчке эшләр министрлыгының Бөгелмә районы буенча бүлегенең тикшерү бүлекчәсе тарафыннан акча урлау факты буенча ире күләмдә мошенниклык маддәсе буенча җинаять эше кузгатылган. Айгөл Шәрәфиева, Яхин яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Полиция хезмәткәрләре барыгызны да сак булырга чакыра. Кырыгылдарлар йокламый. Яңа ел бәйрәмнәрендә медицина учреждениеләренең эш графигы билгеле. Бу чорда шәһәр стационарлары, бала тудыру йорты һәм гинекология стационары тәүлек буе эшләячәк. Агымдагы елның 29 декабреннән киләсе елның 8 гыйнварына кадәр шәһәребезнең медицина учреждениеләре билгеләнгән график буенча эшләячәк. Аны администрация матбугат хезмәте сайтында табарга мөмкин. Авыру билгеләре барлыкка килгәндә яки хроник авырулар кискенләшкән чакта медицина хезмәткәрләре табибны яшәү урыны буенча поликлиникадан өйгә чакырырга киңәш итә. Шулай ук бәйрәм көннәрендә җәмәгать транспортының да эш графигы билгеле. 29-31 декабрьдә һәм 2-8 гыйнварда маршрутлар экранда күрсәтелгән расписание буенча йөриячәк. 1 гыйнварда маршрутлар хәрәкәте берничә сәгатькә соңрак башланачак, ләкин төшкә бөтен транспорт линиядә булачак. Иң беренче булып эшкә 3нче маршрут иртәнге 7 тулып 17 минутта чыгачак. Барысыннан да соңга калып эшне 7А маршруты 22 сәгать 57 минутта тәмамлаячак. Рейслар арасындагы интерваллар бераз артырга мөмкин. Шуңа күрә юлга китәсе вакытны алдан планлаштырыгыз. Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин масса күләм мәгълүмат вәкилләре белән шашты. Ике яклы сөйләшү барышында ул районның социаль-иктисади үсешенә, шулай ук иҗтимагый проблемаларга кагылышлы сорауларга җавап бирде. Районның төп проблемаларын анализлап, агымдагы елга йомгак ясады.
Район башлыгы белдергәнчә, Азнакай районы күп кенә күрсәткечләр буенча республикада алдынгы урыннарны били. Спорт буенча 7-нче мәртәбә без республикада спорт буенча 1-нче урында. Менә кичә зур чара үтте Казанда. Да безгә тагын кубок бирделәр, диплом бирделәр. Ансы да зур уңыш. Марсель Шайдуллин шулай ук икътисадта, төзелештә сизелерлек үсеш булуын ассызыклады. Төзелеш буенча бик зур эш алып барабыз. Төзелеш буенча ел сайын менә 3 миллиардтан артыграк эш башкарыла төзелеш өлкәсендә. Актүбә бистәсендә зур проект алып бара үзебезнең Татнефть компаниясе. Бу инде 3нче ел алып барабыз бит инде энергоэффективного, экологически устойчивого поселка дигән проект бит инде. Быел авыл хуҗалыгы өчен ел авыр килде. Шуңа да карамастан игеннәр җыеп алынды дип белдерде җитәкче. Үстергән игеннәребезне, ипиләребезне җыеп алдылар. Менә барысы 150 мең тонна иген җыеп алынды. 100 мең инде бертөкле культуралар, 50 меңдән артыграгы бу көнбагыш, рапс культуралары, уртача уңыш ул 23 центнердан артыграк. Соңгы елларда шәһәрне төзекләндерү буенча да зур эшләр башкарылган. Мәгариф өлкәсендә яңа проектлар тормышка ашырыла. Урта һәм кече бизнес эшләре дә тулы көченә бара. 5 промплощадкабыз эшләп килә. Анда бүгенге көндә 30дан артык резидент эшли, 500дән артык эш урыны булдырылды. Һәм инде тагын алга таба да шушы эшне алып барабыз. Район башлыгына гаилә кыйммәтләрен саклау буенча да сораулар бирелде. Белгәнебезчә, 2024 ел безнең илебез буенча гаилә елы буларак билгеләп үтелә. Бу уңайдан инде бик күп төрле чаралар үтә. Һәм менә шундый сорау бирәс килә, безнең районда демографик хәл ничек тора? Районыбызда күп балалы гаиләләр артамы һәм гаилә кыйммәтләре ни дәрәҗәдә саклана? Быел менә балалар безнең 436 бала туды. Узган ел белән караганда кимрәк безнең инде килеп чыга. Узган елны 500дән артыграк туган бала. Шул вакытта аерышулар кимеде. Шушы гаиләләребезне инде яшьләребезгә ярдәм итәргә, яшьләребез белән эшне алып барырга кирәк. Ярдәм итеп торырга кирәк. Шушы төрле программалар да бар бит инде яшь гаиләләр буенча. Район башлыгы киләсе 2025 елга данны саклаучылар елына куелган бурычларны билгеләп узды һәм масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләренә алда уңышлар теләде. Илмир Шәрифуллин, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Балалар бакчасына уенчык бүләгит. Ел сайын Азнакайда әнә шул исем астында күркәм акция уза. Быел да бу матур гадәтне дәвам итеп, Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин, учреждение һәм оешма җитәкчеләре, депутатлар барлык балаларны, ата-аналарны якынлашып килүче яңа ел белән котлап, балалар бакчаларына уенчыклар бүләк иттеләр. Мондый күркәм чара районда инде 10 елдан артык үткәрелә. Бу юлы бәхет, улыбка балалар бакчасында тәрбияләнүчеләргә елмайды. Шәһәрнең 18нче балалар бакчасында кунакта Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутатлары Нәҗип Хаҗипов һәм Алмаз Фәритов булды. Бу бик куанычлы күренеш. Чыннан да инде Татнефть инде бик зур өлеш алып тора бу эштә тоже, чөнки Татнефть ул безнең Азнакай нефтяникларының барыбызның да балалар шул садикларда, балалар бакчаларында үсә, һәм без аларны гел күтәренке күңел белән поддерживать итәбез. Без инде балаларга менә бердәм Россия партиясе белән берлектә бүләкләр алып килдек. Тисе килгән теләкләр шул барсы дагын балалар исән сау үссеннәр, матур үссеннәр, батыр булсыннар. Һәм инде яңа еллар, яңа бәхетләр алып килсен, көтелмәгән шатлыклар алып килсен. Нәниләр җитәкче абый апаларына рәхмәт сүзләрен үзләренең җыр биюләре, шигырьләре аша белдерде. Мәктәпкәчә учреждениедә 61 хезмәткәр эшли. Бүген биредә 166 бала тәрбияләнә.
Балалар бакчасында кунаклар безнең балаларга уенчыклар тапшырырга дип килделәр. Һәм дә инде шушы форсаттан файдаланып, мин барчагызны да яңа ел белән котлыйм. Һәрберегезгә дә исәнлек, саулык, сәламәтлек. Әлеге хәйрия акциясының башлангычы Бердәм Россия партиясының җирле бүлекчәсе һәм ул ел сайын уздырылып килә. Ә менә бүген әлеге бүләкләрне 18нче балалар бакчасында тәрбияләнүче нәниләр кабул итеп алды. Шул уңайдан теләкләрегезне дә әйтеп китсәгез иде. Әйе, сезнең барыгызны да бүгенге бәйрәм белән иң беренче тәбрик итәм. Елларыбыз тыныч, көннәребез аяз булсын. Әлеге сабыйлар бәхетле булсыннар, аларның киләчәкләре озын гомерле булсыннар, елларыбыз тыныч булсын. Аларга озын гомер, әти-әниләре тигез булып, бәхетле гаиләдә үссеннәр. Барыгызны да якынлашып килүче бәйрәм белән бик зур рәхмәт сезгә бүләкләр өчен. Шәһәрнең 21нче балалар бакчасында узган бәйрәмдә район башлыгы Марсель Шайдуллин да катнашып, яңа ел теләкләрен җиткерде. Җитәкчеләребез белән яңа ел алдыннан шулай балалар бакчасына киләбез, балаларыбызны котлыйбыз, бүләкләр белән килдек. Үзебезнең менә депутатлар, җитәкчеләр, Бердәм Россия партиясе ел сайын шушы акциядә катнаша. Без инде һәрберебез балалар бакчасына барып, балаларыбызны котлыйбыз. Шушы яңа ел белән һәм инде кирәк яраклар белән бүләклибез. Кунаклардан матур уенчыклар кабул итеп алган кечкенәләрнең сөенеченә чикләр булмады. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр өчен оештырылган фестиваль чын спорт бәйрәменә әверелде. Очрашу 50дән артык катнашучыны берләштерде. Алар берничә дисциплинада көч сынаштылар. Гаилә елына багышланган фестивальне безнең Чыры төркемендә күреп кайтты. Уважаемый оргкомитет, участники фестиваля, посвященный году семьи, на парад построены. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр катнашында фестиваль безнең шәһәрдә ел сайын үткәрелә. Бу бәйрәмне билгеләп үтү матур елага әверелде ди оештыручылар. Дарина Некрасова үз көчен шашка уенында сыный. Бер көндәшемне инде җиңдем. Калган уеннарда да уңыш юлдаш булыр дип өметләнәм ди. Когда мальчики записали... Мин әле күптән түгел генә шашки уйный башладым. Малайларның уенын күргәч, минем дә уйныйсым килде. Яхшы уйнасаң, без сине түгәрәккә алабыз диде Сергей Анатольевич. Уйнатып карады. Мин 10 балл җыйдым. Шул көннән башлап уйныйм. Шашки поиграть. Вот, и у меня было 10 баллов. Фестиваль катнашучыларының түгел сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән балалар белән эшләүче кешеләрне һәм оешмаларны берләштерү мәйданчыгына да әверелде. Алар үз тәҗрибәләре белән уртаклаштылар һәм алдагы уртак проектлар турында фикер алыштылар. Бу шундый соревнованиеләрдә ягышалар чуашларда, татарларда, урысларда, вот бөтен кеше Тарган Татарстанда. Спорт мәйданчыгында катнашучылар үз көчләрен төрле спорт төрләрендә сынап карый алды. Гер, штанга күтәрү, волейбол, дартс, боча, шашка, шахмат, джакола һәм башка хәрәкәтчән уеннар. Раил Горбуновны көч белән бәйле спорт төрләре кызыксындыра. Ул 16 килограмм авырлыктагы герне 10 мәртәбә күтәрде. Было довольно тяжело. Вообще я занимаюсь хоккеем плюс спорт в плане спортзала. Занимаюсь недолго, буквально полгода, может быть. Да, упорно трудился, упорно работал все лето. Данил Тарасов берничә спорт төрендә катнашты. Барыннан да ныграк джакола уены ошады ди. Надо вот так кругляшки вот так делать, подать вот такие домики, и там будет балл прибавляться. Сколько у тебя баллов? 18. Һәр спорт төрендә җиңүчеләр һәм призерлар билгеләнде. Аларга грамота һәм истәлекле бүләкләр тапшырдылар. Яңа елны балалар көткән кебек олылар да көннәрне санап бара. Бигрәк тә балалар бакчасында узучы бәйрәмнәрне. Шуларның чираттагысы 50 номерлы Ләйсән баланы үстерү үзәгендә узды. Бирдә бүген кышкы әкият атмосферасы хөкем сөрде.
Ялтырап торган гирляндалар һәм чыршы уенчыклары белән бизәлгән зал, әкияти персонажлар сабыйларны да, аларның әтиәннәрен дә шатландырды. Бәйрәм вакыйгасы күңелле Карбабай бәйгесендә җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы белән дәвам итте. Яшь талантлар фантазия һәм креативлык күрсәтеп, кызыклы Карбабайлары булдырган. Чара азагында нәни кунакларны күңелле сюрприз шәһәр администрациясеннән яңа ел бүләкләре көтте. Шунысында әйтеп узасы бар, 50-нче балалар бакчасы иң яхшы яңа ел бизәлеше буенча шәһәр бәйгесендә җиңү яулаган. Бу коллективның бәйрәм рухы тудыруга тырышлыгы һәм иҗади карашы өчен лаеклы бүләк. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Лучәлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегез дә яңалык, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланылса, сез гарантияле бүләккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.